Esenmisiz hurmatli milletdoshlarimiz, bugun bizning Qozonimizda zo'r shara birinchi martaba millat jiyini o'zi. Hamma shu millat jiyiniga kelgan Sankt-Peterburg shaharindagi Tatar mirzolari majlisi yetakchisi Salim abi bilan sizga angamani taqdim etamiz. Salim abi, esenmisiz? Esenmisiz. Qozonda ko'rib bizga sizni biz bek shodmiz. Mana shu millat jiyinina nindi umidlar, nindi o'ylar bilan keldingiz? Men Qozon ul bizning yuragimiz. Shuning bilan Qozonga kelu bizning uchun ulug' bayram. Men qadrinde ikkinchi o'tgan kongressdan beri 8-chi kongressga xatli bo'ldim bunda. Bizning millatimizning 100 yilligi ul bizning uchun büyük ulug' bayram. Biz shunday shod, bizning millatning üstga ko'tarildi. Tatariston ul olda bora. Shuning uchun biz Peterburg өлкәсендә, Leningrad өлкәсендә анда bizni bik yaratалар. Biz kultura аппарат bizning татарларны bizning bik күп анда эшләй обществолар. Salim abi, aytыңыз әле, менә siz үзегез мен инде әйтеп үттем, безнең тамашачыларыбызга Татар мирзалары мәҗлесенең җитәкчесе дип. Безнең татар мирзаларыбыз нәрсәләр белән шөгыльләнә? Кыскача гына үзегезнең хезмәт турында да сөйләп китегез әле. Biz 8-нче елдан бирле безнең өлкә башланды, безнең наше общество. Без башта эзләдек бер-беребезне. Аннан 12-нче елны Аллага тапшырып, аны регистрировать иттек. Без кирдек Всемирный конгресс татарларга, татар конгрессына. Без төрле эшләйбез. Газетләрне дә чыгардык, безнең памятник һәйкәлләр куйдык, Муса Джалилгә куйдык, Атаулла Баязитовка, зияратларда куйдык. Аннан күрешәбез безнең Российский императорский дом белән инде, анда Мария Владимировна белән. И хәзерге көндә без аптырабыз просветительскую работу, потому что безнең халык белмәй, ничек ул теге патшалар заманында безнең мирзалар булган, ни белән алар шөгырьләнгәннәр, шуның белән алар бит инде самый образованный кешеләр булганнар. Алар были локомотивом развития безнең илнең. И без бик шат бөтен мирзалар, что мана бу вакытта хәзер без ачык әйтәләбез. Без мирзаларның Дәвамчылары дип әйтегез. Да, дөресрәк шулай булыр инде. Менә бит ул гафу итегез. Теге без бит инде Петербургта әзрәк телне оныта башладык. Ярым пополам сөйләшәбез. Бабайлар көләләр ошь чакта. Ну, нәрсә эшләсен? Без укымадык татарча. Ул безнең өчен бик авыр. Телне белү, ул үзеңнең фикереңне сөйләй аласың. Ул икенче төрле аңлайсың синең бөтен җырларны, бөтен ни генә әйтә. Кайчакта менә гел җылас килә кайткач. Монда. Бик зур рәхмәт сезгә. Шулай да менә җыр турында әйткәч, иң яратып тыңлый торган җырыгыз кайсы, Сәлим абый? Минме туган телне бик яратам. Аннан казлар ише. Безнең бик профессор бар. Ул инде вафат булды. Ул шундый матур итеп җырлайдыр. Аның җырлаганда biz җырлайдык. Җыелышларда. Шуның белән монда бит һава да икенче. Менә без әле икенче көн генә һава икенче. Шундый рәхәт җыкладык, ачып тәрзәләрне. Бездә бит анда влажность күп. Шуның белән самый важный момент, то, что безнең президент Миниханов язды хат о том, что
безгә кирәк заниматься просветительством. Вот без башладык инде аны иртәрәк, но самый вакытында менә аның әйтелгән сүзләре ул гел йөрәккә ятты. Шуның өчен аңа бик зур рәхмәт. Ул эшкә күтәрүне. Без телне онытмасак, телне белсәк, безнең мәдәниятләр бөтен алга китә. Сәлим абай, бик зур рәхмәт сезгә шушы эшкерсез фикерләрегез өчен. Рәхмәт. Киләчәктә дә очрашырга язсын, Казанда кабат көтеп калабыз сезне. Иншалла, иншалла. Алла Тәгалә бирсә гомер күрешербез. Рәхмәт. Хөрмәтле милләттәшләребез, без сезгә Петербург шәһәреннән килгән, Петербург шәһәрендәге татар мурзалары мәҗлесе җитәкчесе Хәсәнов Сәлим абый белән әңгәмәне тәкъдим иттек. Киләсе очрашуларга кадәр. Рәхмәт.